Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театр бинасы арендаға конференциялар, семинарлар, лекциялар, тренинглар, юбилей кичәләре, фуршетлар үткәрү өчен заллар тәкъдим итә. Бу 300 кешелек фойе, 120 кешелек кафе, спектакль карау мөмкинлеге белән 423 кешелек зал һәм VIP зал. Машиналарны кую урыны бар. Аренда вакытын һәм шартларын алдан килешү өчен телефоннар 236 53 43 һәм 8 937 281 23 24. Шын күңелдән тапшыру аша Тинчурин театр хезмәткәрләре һәм тамашачылары үзләренең сәлам котлауларын җиткерде һәм кадерле тамашачыларын театрга чакырып калды. Чын күңелдән тапшыру аша мин сәламнәремне юлыйсым килә. Иң беренчедән ул минем әтиәнием, алар Алексеевский районы Түбән Тигәнәле авылында торалар. Әтиәниемә, сеңлем Зиләгә, Зүрәниемә һәм авылда булган барлык туганнарыма, барлык дусларыма, мине белгән кешеләргә һәрмәсенә дә сәламнәр юлыйм. Шулай ук сәлам юлыйсым килә Уфа каласында яшәп ятучы туганнарым Рәмзилә апага, Мәксүм абый, Ильянага һәм калган барлык туганнарга сәламнәрымны юлыйсым килә. Лилия апага да шулай сәламны юлыйсым килә. Һәм шулай ук барлык курсташларыма, минем белән бергә Тинчурин театрында хезмәт куючы коллегаларым, барсына да сәламнәрымны юллап калам. Безнең белән бергә эшләгән коллегабыз Валиуллина Гөлназга да сәламнәрымны юллыйм. Барысына да уңышлар телим. Һәммәгезне дә Тинчурин театры бинасында көтеп калабыз. Мин бөтен үзебезнең туганнарымны, танышларымны сәлам җибәрәм. Күбәйттереп, аларга исәнлек, саулык телим, шатлыклар, һәр вакытта яннарында якын дуслары булсын, ышанычлы кешеләре булсын. Синең дә шулай әтиәнигә сәлам юлларга мөмкин. Сәлам диген. Сәлам. Чын күңелдән тапшыру аша үземнең әтиәнимә, якыннарыма, туганнарыма сәлам җибәрәсем килә. Алар бездән бик еракта, мин аларны бик каты яратам. Шулай ук апрель айында туган көннәрен билгеләп узган дустым Алмаз Хамитовның да туган көне белән чын күңелдән котлыйм. Аңа киләчәк тормышында уңышлар, сәламәтлек телим. Дусларыбыз, коллегабыз Гөлназ Валиуллина, Гөлназ Алимованы шулай ук аңа шулай ук сәлам җибәреп, сәлам юлыйсым килә. Без сине бик каты көтәбез, сагынабыз, тизрәк безнең яныбызга килсен. Сәламнәребезне, өйдә көтеп калган әтиебезгә сәлам җибәрәбез. Авылдагы әбигә, бабайга һәм шулай безнең туганыбыз, менә Гөлмәриямнең апасы була инде бер яшькә аларак, Милиса шулай ук спектакльдә. Аңа сәлам җибәреп калабыз. Шундый сәламнәребез безнең. Исәнмесез, Илмира апаны якынлашып килүче туган көне белән котлыйбыз. Аязның әтиәнисенә сәлам. Алар безне өйдә көтәләр. Аяз сәлам диген әле. Әби бабайларыбызга сәлам. Бөгелмәдәге яшәүче әби бабайларыбызга сәлам. Исән сау булсыннар. Без аларны бик каты яратабыз. Шын күңелдән үземнең әтиәнимне, Питрәштә яшәүче әтиәнимне Мәсгуд Кадрияны, сеңелләремне Назлия Олияны шын күңелдән матур язлар килү белән котлыйсым килә. Шулай ук Кәрим Тинчурин исемендәге театрыбызга яктылык телим. Килегез безгә, бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз. Сәламнәремне барлык туганнарыма, якыннарыма, гаиләмә, улым Камилгә, тормыш иптәшем Радикка җибәреп калам. Шулай ук Камтама районы Яңа Сала авылында яшәүче әнием Әлфиягә җибәрәм. Һәм апрель аенда туган барлык туганнарымны туган көннәре белән котлыйм. Аларга исәнлек, саулык, тазалык, бәхет, шатлыклар теләп калам.